Ишенмисез, бүген без караячакбыз сәяхәт усал белән. Мен моны тыңлаганым бар. Бу пластинканы, бу альбомны. Әтегез әз генә карап алабыз. Теге менә иң мөһим фикерләрне алачакбыз менә бу альбомны. Лайк куйларга унытмагыз, язылырга бу альбомны сез тыңлый аласыз. Кайда да булса, әтегез карыйбыз. Усал. Мин усал. Бу инде күбрәк интро кебек әйбер, монда усал икән дип сөйли. Усал дигән әйбер җырга кадәр инде. Әтегез тыңлыйбыз. Беренче җыр усал. Ümitsiz zaman, ümitsiz balaları Giydirə qanatlarını, vəqtələr yalqanı Giydirəm öpkələrini, unutam sabahların Yangalı qapqaları aldımda tügələ göz yaşlarım Min əli əzir tügəl, bərəviz dürəl Urməli yollara daştıra ömür, barısı kömür Kütüb aradı ölüm, qabatla isim Qatlaulu gələn, doğandan birli digən Qolağını kötər, köməli isen Çıxmasın isten, qazaplar keçirgən Boğum bələn aya Менә шундырак кебек инде җырлары. Монда ул сөйли, менә безнең турында инде ул. 100% монда безнең турында ничек үмитсез вакытлар җиткәне, капкаларында ябылуы безнең. Яқатлыймын бергә, ләкин без түгел бердәм, без күптән үзгә. Менә монысы да без бердәм түгел. Biz hozir o'zimizda. Kim sığala kim tüzə, məğərə divarları sıtta Ümidni üzə, köpürlərni sudə Qarını duymaz birən, işkə kırıb udə Əşəl yerinlərdən ubə, öşüb gitter tu Һәм шул җыр ул безгә аллегория дип әйтеп була инде. Ул безгә менә күрсәтә безнең тормышыбызны, безнең бердәмлекне, безне булмаганны. Иң башта бит инде бердәмлек кирәк. Балам бу урманнарда мин елыйм, мин куркам Мин арасы, мин ташландык, мин үксез ятим бала Шиксез нәфрәт һәм куркым мине тудырган парканы Бу ахрысы ятимнәр турында, Казан ятимнәре турында. Сәт ашап бара су алшан, очрашырбыз кабат Без очрашырбыз кабат, әзерлә салкын карал Ышанырлык бу дөньяда калды бары тик тә шал Шебен туй яшерек уйлар, мыжлы шалкымы кортлар Юк файдалы ялдан, бик авыр низаклар Монда инде язаклар авыр булганы безгә бик авыр азатлыкны алар өчен. Әйтегез икенче җыр турында монысы аңлашыла инде. Бик күп алмыйм вакыт, чөнки мин яздым монда бу альбомны карау түгел, бу күбрәктер ревью. Без аны карыйбыз, без аны шул фикер бирү. I don't give a fuck. Мыгырды югалган буын ана саткан телендә Күпкә эленгән элпә хыянат күзләре сүнгән Ул күптән Монда саткан теле турында, бу инде моңкыртлар турындадыр. Күбесе теге саталар ичендә. Я ул бренди кеше булса, я ул берәр безнең рәисләр булсамы, я ул берәр нәрсә шундый булсамы, барысы я телне сата, я безне сата, я кеше кем моңкырт, кем үзенең тарихын да белми, кем үзенең телен дә оныткан. Түгел әдәм, ул булган бәндә Мин үлмәм сугыш кырында, мин инде үлгән Нәрсә булыр иртәгә, мин уйлармын иртәгә Эштәге бала кытыра, арыда мине сүгә Этен тутыра үпкәне, I don't give a fuck Шәрәп черетә миләрне, I don't give a fuck Бу судан чыгып булмый, I don't give a fuck Мәгәрәт алган каплый, I don't give a fuck Этен тутыра үпкәне, I don't give a fuck Шәрәп черетә миләрне, I don't give a fuck Бу судан чыгып булмый, I don't give a fuck Мәгәрәт Инде ничә гасырлар көттөрә туфан Габам тулган ахирет, кулларда хәтер Онытылган ганимәт, салават күпер Шитлегенә шигенә 12-дән 11 Суынган йөрәкләрнер изенә one out there Тетен тутыра үпкәне, I don't give a fuck Шәрәп Моны аңла булмый, бу күбрәк аңа барыбер теге менә бар авырлыкка нәрсә була безнең белән. Я аңа барыбер менә ул алар аркылы бара аламы икән менә, чөнки монда ике төрлечә әйтеп була. Менә кайбер кешегә барыбер, алар менә китәләр аннан, алар телне саталар, алар менә китәләр аннан. Я ул әйтәме, миңа барыбер, без аны үтәбез, без шулай дип. Ике төрлечә әйтеп була. Әйтегез икенче җырны. Нәрсә ул мәхәббәт? Миңа мондагы сэмпл ошыбек. Ул мәхәббәт,
Зихенем сокыр, 34-нчы көзенең хәтирәсе бик авыр. Аяк астында күпер, күзләрем ике кутыр. Казан соелга сөтебе әзерле миңа кадер. Сертә алмадым хәтер, йөрәгем мәңге әрнер. Кызык нинди сораулар туа, ничек тураклый гомер, ничек күтәрә алмас кайгы белән каласың бергә бер. Ничек баш миен тутыра күмер. Нәрсә ул мәхәббәт, җавап эзләү ләзем. Биклек келәт баш тартмасы иблис һәм бер үзем. Бәлки ул бер ни түгел, бәлки ул тәңрем. Иркем дөнья буяп куйган тик өлпәле күзем. Мәрхәмәтсез вакыт буйсындыра фасих юла. Бәхетемнән әҗәт алып күгәнлектә уйнау. Яра куе тама, көрәш юк каптыма. Мин ышана алмыйм үземә, ничек ышаныйм сиңа. Кул, зина, харам, ачу, афюн, хаин, яра, зәһәр, хөсет, бушлык, нәфрәт. Син сорама миннән, нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәт турында инде. Зинһар калдырма рәхмәтеңнән, күтәрә алмас газапларны китермә. Нәрсә ул мәхәббәт, актарылган ярам. Яшел дару 2 грамм, мин югалам. Тышкы дөньядан сакланыр өчен казып куйдым зиндан. Шайтан йокламый бер кайчан, шуңа мәңгел уяу. Бишегемнән кәфенлеккә хаят укыясин. Битарафлык очлы пычак, синең колың хаким. Кирәк иде җылы кочак, хәзер бер ни кирәкми ал. Бәхет, ирек, шатлык. Монда ул ирек турында әйтә. Гаилә, ярдәм, хәләл, хөрмәт. Мин белергә теләр идем нәрсә ул мәхәббәт. Йоу, төзәлмәс ярама балышлым. Мин сине онытмам, ләкин син миңа бүтән хуҗа түгел. 95. Мен монсын аңлап бетермим. 95 бу ел турындамы икән? Анда нәрсәдер булганмы? Я 95 менә монда аңлап бетереп булмый. 95-нчы елда бер нәрсә булган ахрысы. Хаталанып. Тыңлавы авыр һәм нараны соль. Кто-то до сих пор не может Миңа алай, карама алай. Карама алай. Бу жар булсын синең йөрәгеңдә бар. Тәрлек моң җитәрлек бар егәрлек. Бу дөньяны үзгәртерлек, дәрт җитәрлек, моң җитәрлек, бар егәрлек. Монысы күбрәк инде әзрәк сәяси темаларына. Шуңа күрә әйдәгез моның белән үтәбез. Монда әз генә бардыр инде, ләкин текстта булганга чавыррак карарга кайсы җирдә ул бар икәнен. Синең Яшә хаталана. Әйдәгез. Мәңгегә. Урманнарга. Каратылып юлына, бар юлларның сулына. Сүнмәс ут Мен мондагы гитара сышый. кучагына, гөнаһлар кочагына. Җаным яначак якка, кактуслар курасына. Без бәгыр капатасына, ямсызга җибәренә. Ушакка атасына, байына ярлысына. Ришвәтләр аласына, попына муласына. Мен моның мәгънәсе нинди икән? Иң кызыгы, чөнки бу менә урманнарга качума икән безнең ял. Урманнарда икенче нәрсә турында икән. Чөнки күп кеше, күп татар кашан Казан ханлыгын алдылар, урманнарга качтылар, кайберләре качтылар. Икенче шәһәрләргә Казан ханлыгында кемнәрдер, икенче ханлыкларга да качтылар. Барысы кая алдылар, шуны качтылар. Тауларгамы, урманнаргамы? Мен
ушулай катты, менә шундай катты җыр. Мен ашыл. Мен ачнакта барысы да үзләре белән нәрсәдер эшли, теге. Барысында да әйбәтлеге бар. Азатлык. Их, ганга тулы буш йорт, кан югалту тәме, аңкый билгесезлек, бабаларым нигезләре мәҗнүн анык. Фәтва бирүченең васыяте үлек. Бу төрмәдә мин яхшырак күрәм сезне. Енді біздің менә шундай төрмәдә булуы безне кебек инде. Кысылган, изаланган хәве, кызыл төкрек. Алар безне касып талар шыкыр ятып калырга дип күмеп хәлсез гәүдә тик без алдагырлык. Һәм бер генә шигырь безне бугазларда. Һәм бер генә шигырь безне бугазларда. Синнән таманган. Азатлык. Халкым үз кулы белән мине буа. Азатлык. Минем үле тәнемнән алкып чыга. Азатлык. Бер кашанда сырамадан тапал. Азатлык. Менә мен бунысы бик каты чөнки азатлык кирәге икәнен аңлый ул. Усал. Ул аңлый. Менә бар шундай әзрәк маңкыртлар кебек я мин аңламыйм кайбер татар. Мен инде кем икәнен. Алар урысча сөйләшергә яраталар күп вакытта. Аларның альбомнары күбесе урысча. Яр улай гел инде. Менә аларның чаптыр азатлык теләмиләр. Менә күбесе аларның интервьюсында мин күрдем. Кызык булды инде. Җиптер алар азатлыксыз булса да ярый. Теге. Ярый, менә бездә хакимият әйбәтрәк булса, ансы инде әйбәтрәк бар, нәрсә эшләнсә, ләкин бит тарихны белмәгән, менә мондый зур империялар зак яшәми, алар аны аңламый. Менә мондый илләр аларга бер нәрсә кирәк торыр өчен бергә. Менә нәрсә безне торгыза бергә. Мәскәүгә һаман акча кирәк булачак. Я алар бетәчәк, аларның экономикасы бетәчәк. Алар менә икенче илләр кебек түгел. Монда бит кешесе дә бик әз яшый. Менә ул авыр монда. Ул анда зур ил була алмый. Шуңа күрә ул империя. Без аңа колония шикелле. Бер кашан да үзгәрмәячәк ул әйбер. Шуңа күрә алар аңламыйлар аны. Я аңларга теләмиләр. Шуңа күрә мин аларны маңкырт дип саныйм. Монда усалны мин 100% менә аның өчен. Минем мирас, бу шәһәрләр тыны, гарип һәйкәлләрнең чырайлары имгәк. Мәмләкәт Нәһәр һәйкәлләрне бер видеода мин әйткән идем. Анда бер һәйкәлне бетерергә телиләр Самара өлкәсендә. Анда Болгар ханына куйганнар иде инде. Идел буе Болгар ханлыгын ясады. Кытрак өчен. Сез аны беләсездер инде кытракны кем икәнен. Ул Идел буе Болгарын ясады һәм аның һәйкәлен бетерергә телиләр. Менә шунысы кызык. Самарада да Идел буе Болгары булды. Җимрүчеләр иртәгә сыкылар, фалчыларның фаразлары канлы түшәк. Бу төрмәдә мин яхшырак күрәм сезне сукырсынган изаланган хәвем. Казалды. Шуңа күрә әле алар әйтергә телиләр, менә без шул Болгар җирендә генә тордык, я без менә шул Татарстан җирендә генә торабыз. Юк. Әстерхан да безнеке, Сибир дә безнеке, Татарстан да безнеке. Барысы безнеке кире. Алар бит шуңа күрә әйтәләр, менә без чыга алмыйбыз, менә Казакстан ягына да чыга алмыйбыз, безнең диңгезләребез дә юк. Ул бит безнең бар. Алар безнең тарихи җирләрне үзләренә ашадылар. Алар бит шуның өчен дә куркалар әле, менә чыкмаска дип. Шуннан да бит безнең күбрәк урын. Менә Астрахань татарларны бер үзен калдырабыз мөллә, юк, калдырга ярамый. Алар безне казырдылар, шыкыр ятып калырга дип күмеп хәсәс гәүдә тик без алдыгырлык. Һәм бер генә шигырь безне бугазларда. Һәм бер генә шигырь без үле тәнемнән алкып чыга. Кисеп алырга кирәк. Кая эшләп пичак тизерәк. Менә без таланганбыз азатлыктан, менә безгә курыкмаска кирәк дип иң мөһим сүзләр мондагы бу җырдан. Ит. Усал, азатка азат. Мәгәрә эчендә караңгы һәм бик салкын. Миңа кирәкми ялкын, мин үземә казыйм упкын. Алып кит мине дулкын, әдрән диңгез буена, җир асты хәшәрәтләре туена, иблиснең куенына. Чираттыра кызыл кара, алтын урта арка таба. Курка Алтын урда. Минем телем агулы тегә тура. Юк,
Тел хәзер телнең дә үлүе була ала. Хәзер кеше аңламый, менә телефон заманнары җиткәч, бу тизәя генә, менә бу тизәя чынлап та. Узабу умарта, кырты мине кытырта, алтын бары теге, дит мине азат, мен бары теге, дит мине азат. Монда инде син ит кенә дип, менә мин белмим, бу я кешенең бер нәрсә эшлисе килми азат булу өчен. Мен бары теге, дит мине азат, китермә газап, юк, китермә газап, юк. Мәгъди керек ми, калмады теләк, минем җаным буш, сунды йөрәк, минем башым юк, минем тәнем ит, бугазым йыртык, мине гафу ит, берни калмады, барысы да тын, сүнеп бара аң, суыры уткын, абулы корал, бәрі теп-текәл, мин күптән үле, ә син үзең ни хәл? Ләкин сиңа бармаклар сылтанлар шырпы, мен эзлемен шатлы, миңа кирәк шатлы, мен җаны бит, яр-яны бит, яр-яны бит, яр-яны бит, яр-яны бит, яр-яны. Без киң, калганнары бук, Путин президент, мине ханым юк. Чынлап та монысы миңа бик ошамый, рәисе булса да инде. Шулук, хуплау, коррупциялары хуплау, шулук, начарлык. Югалып качты, хак эзләүчеләр, инна агентлар, ирекле көннәр, сып-сырык тормыш, тик-тигез юллар, янулы йөрәкнең ни кирәге бар. Ләкин җаныма һаман нидер тансык, мин эзләмен шатлы, миңа кирәк шатлы, миңа кирәк шатлы. Без яшәрбез тагы, синең шашкан күзләр, исем миңа шатлы. Менә бу шундырак инде җыр. Монда иң мөһим сүзе минем өчен бу инде. Юк, чынлап та әйтә, ләкин аларның аерылышуы юк. Икесе дә хайван инде, әлпә. Biz mo'ni ijrab chiqarga tayyor. Biz mo'ni bu odamni yasarga tayyor. Ул кәкре булыр, бөкре булыр. Бәлкем безгә ошамастыр да ул адам. Ләкин без ул адамны ясарга тиеш. Тишне кысып, кумнык безнең энергияне алырга теләсә дә. Без кумнан чыгарга тиеш. Без шул кешеләр түгел. Без шәшәк. Бу инде чыгу өчендер дип мин аңлыйм. Таш. Сазлыкта тик торырга кирәк. Шул тик тору заманасы булгандыр ул соңгы еллар. Хәзер. Килде без әзер. Без Әзер булырга кирәк. Музыка һәм аның дуңгыз тимертүдә файдасы. Бу минем иң яратканым берсе. Монда. Лай ите дә. Поэзия, ботаника, биология, музыкаль кәсептә. Поэзия, Сөйлә миңа, хакыйкатьне күптән онытылган үзгәргән телемне. Сөйләшем барлыкны сөйлә яшермичә әше булса да тәме. Сөйлә ирек, вагаларсыз иркем тормыш күкрәк тутырып азатлык. Сөйлә тәмләп, һәр иҗеген кычкырып, бу сүзләре миңа шундый тансык. Сөйлә сөю назлы үбеше кебек татлы ярату ымлавын. Бу иң яраткан җырның берсе менә монда. Сөйлә тирәтәннәр ябышып тирбәлүен, бармакларны ялауны. Сөйлә дуслык, һәр вакыт әзер булышырга җылы һәм тугры кулны. Сөйлә якыннарың терәк булып торырга яклый алучы арканы. Сөйлә аяк акыл, үткен зиһен, бер туктамас хәрәкәт, шәһәрләр. Сөйлә торгызылган күперләр, сөйлә тишекләрсез диварлар. Сөйлә миңа вәхшилек өчен җавап тоткан һәр залимне. Аңга туймас биреннәр, тулы төрмә, кытылгысыз көкемне. Сөйлә миңа тынычлыкны, мәңгегә туктатылган сугышлар. Кайтып кергән, улларын каршылаган юш күзле аналар. Сөйлә миңа кичерү яшь. Менә монысын да кеше аңламый бит менә. Алар әйтәләр, бәлки сугыш башлана, бәлки кемдер һөҗүм итә, ләкин хәзер дә сугышлар бара бит. Аңлыйсызмы? Азатлыгыбыз юк, сугыш бара. Азатлыгыбыз юк, яки үләбез. Чечен сугышлары әле генә булды. Грузиядә сугыш әле генә булды. Безнең белән дә сугышасылар телде. Сез карагыз интервьюларына. Анда бар Шаймиев та аны әйтә. Аны Ельцинның да вице-премьерлары әйтә. Алар телиләр иде сугышырга. Алар менә коллегиясын җыеп, юк әйдәгез бер нәрсә аларга сатырбыз дип. Безгә әзрәк бит инде азатлык, independence саттылар. Теге
ниндидер иреклекләр. Хәзер аны тагын бетерделәр. Чөнки мин дә менә андый кеше түгел идем. Андый политикалармы, сәясәтләрме. Мин андый әйберләргә бик каты килми идем, ләкин мин дә менә мин шикелле андый әйберләрдән ерак. Юк, мин һаман аңа каршы идем инде. Мин әле 2011 елда, сез аңлагыз, 2011 елда әле Азатлыктан да язганмын. Кичкенә булганда, әле бала булганда, беренче сыйныфларда. Ләкин барыбер бик зак мин уйламаган идем аны. Мин уйладым, берәр вакыт әле ул әйбәтләнердер бу ил. Ләкин юк, безгә азатлык кына булышачак. Чөнки һаман, менә тарихка карасагыз, бу һаман иде шулай. Һаман сугышлар да һаман шулай иде. Чөнки аларга яшәү өчен сугыш кирәк. Аларның менә репрессив аппаратлары җиңелрәк эшли сугыш вакытларында. Сез бит аңлый аласыз менә, ничек ул авыр утыртырга кешеләрне сугыш булмаганда бик күп митинглар була. Тик сөйләмә миңа онытуны, юк сөйләмә син аны. Сөйлә һәрне сүз йөрәкне, сөйлә төзәлгән яраны, шикләрсез ирекне. Тик сөйләмә миңа онытуны. Saklay olmaz. Biyologiya. Senin için tüyak kilirden. Senin için ularga min hazır. Senin için de ulmayım. Каян икән менә бу sample, мин белмим. Каян икән. Кызык булган бу җыры. Мин күп җырымдан шатам чынлапта, әле 1-2 ел элек бик каты тыңлаган идем аны. Ул качан чыксын? Шул 2 ел элекме? Юк, мин алайса 1,5 элек дип әйтеп була. Умай. Bir meni Dünya Kular Soğuğu aldığından Şuralistan'ın bir kışmağında 2 müşük iye. Şuralistan. Usal bilen umay uçraştı. Мында инде бу менә шундый. Бик ерак. Мин аны бик аңлап бетермәдем, менә бу скитны. Сәяхәт 95. Бу ниндидер 95 ел. Мин хәтерләмим, 92 референдумны мин хәтерләмим. 1995-тә беренди мөнәсәбәт булгандыр инде. 1995 елда Чечен сугышы башланды әле. Идея Татарстан дип язык. Хәзер мин сезгә күрсәтәм. Нәрсә монда карыйм. Безнең акчабыз булган икән. Мин инде мондай әйберләрне белмим. Сез мине хурламагыз аның өчен. Мин әле бик алай күптән тумадым. Шундай булган икән. 2005 нәрсә булгансың? 1995 елда. Юк, әле нәрсә булмады бугай. Шул Чечня сугышы күрсәтелә анда. Кире. Бар белгәнем фәхиш кабилият. Дәүләтнең эше бары тикалор ришвәт, азгын җәмгыять, залим җумһурият. Башарият чәчә бары дәһшәт. Ясалма азал һәм языкта көләр. Бозылган сөннәт җәзалым хәсрәт, якты уйларга үләт, мәйт ятәрәт. Күз яшьләрегез минем өчен шәрбәт, йөздә беренче бүлмә елмаюны сөртә. Мантраны кабатлыйм ятла мөртәт. Минем дошманнарым бары тик үләт. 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 Минем дошманнарым баш эчендә агу, миңа кирәк дару, телем булу ару. Хәсрәт тулы тормышны бик авыр тарту, тапта учакны, ләкин сөнмәс бу. Мин әдәм, мине көтә гөнаһгән ахмак, хәтерсез, шукрак, максатсыз, ярлы, көчсез, сүнгән, куркак, сүзсез, надан, мәлгун, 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 синең сүзләр канун. Кыйбланы табарга җитсен җөрәт, минем якыннарым бар тик ләззәт. Минем якыннарым бар тик ләззәт. Аңлыйбыз инде, аңлыйбыз монысын да. Ләкин аңлап булмый. 95 елда Чечня турында әйтәләр инде, ул шуңа күрә дошманнар турында. Алышам. Ышлы өнәләр минем тәнеме кадала, я Алла, минем бедә кисәкләргә таркала. Ю атма, мин күптән эзләмим үземә дава тиешенчә. Миңа таныш түгел бу төшенчә. Нәрсә генә эшләсәм дә була киресенчә. Үләләргә карап мин дә туа бары көнчә. Син дә туа бары ачу минем хәтеремчә. Һәм бу бик яхшы шимал, игелек югал мин тартам, мин ятам, мин истим, мин кысам. Минем хәрҗем харам, минем кылганым зина. Үле гәүдәләрдән үземә төзем бина. Тарихта изалаучы булып калырга исәп. Шакыр мулла, шакыр имам, каша шайтан, ләкин качмады усал. Фаразларга шарырган туфаны булу ихтимал. Үз-үзеңне җимерергә мин туры мисал.
Қолыма тұттыр құрал, башыма тұтыр ойлар, Ош меңа туры yollar, бары бір мені мықты ярам ялғышлар. Мен хаман ялғышам, хаман ялғышам. Міне мұнысы қызық екен. Бұл ялғыш қырал тұтмау үшін ме екен? Екінші ай берме екен. Мен ялғышам, хаман ялғышам, мен ялғышам. Әт вақыт алу жарахет, дәліп негесін шынды рахет. Барысында суретлерге жетмес фасахат, қабахат. Бұл мәхалләді мен тәземмес қап, ол шашқан көргөрті, сені қақамды сірті. Әр адам керті, жеңгілік күті, ұшаныш біті, бітім мүмкінлік өті. Тапқырлық азапларны ауырлық өсті, боя күн қара тізге, менің еректі ұрла. Өзісімін нәфрәт бітнес, яғулық, ағулы, әйтілмәген хиссиетімнің қалы. Юғалды бұл пәрәвізді қиблаға юлым, бір кәмешін бола аламадым қайда. Үгілі көз яшьләре һәм қаны йөрәгем, ақылдан көптен язғын таушалған тәнем. Мен тудым изаланып һәм шулай юк китәрмен, ялғышам, хаман. Мұнысы 1552 ел, бұл Қазан ханлығының бітуі, лекен бітмеді ол вақытта. Қазанның алуы бұл. Әлі біз тағын 1556 елға қатар соғыштық. Онасын башқұртлар біз бірден бұларға тегеш, шынлап айтам. Шеке, міне, олар айталар көбешісі Салават Юлаевта бұлышмадық. Йоқ, бұлыштық, қайбір татарлар бұлышты. Барысы түгіл шыл, лекен айталар бет, міне, Қазанны бет оларға ауыр болды, өнчеп Қазанны бермеділер. Шенкенде орыслар тұрды ол вақытта. Әзібек татартарды. Тағын әсі айтасы келем. Біз бірден бұларға тегеш шыл. Біз бірден бұларға. Біз икібіз. Барысын жеңе алабыз. Усал, біргіне сан, Бишілі икі, 1552 хәтеремдә 1552 қолымда пәкі ширәм тәмәкі сені юк ету 2-2 сенің орының ләука һәм сәкі мен бұл бинада түшәмгә сике мен бұл бинада ишекләр бикле мен бұл ғаулада үлгәнше тикле 1552 зақ йокладық иртәгә телем бітсе бұғыма бүгін меңа бұл ирек бұғыма бүгін меңа бұл ирек біз итек жырладық ұзақ бейедік ұзақ йокладық иртәгә телем бітсе бұғыма бүгін меңа бұл ирек Мұнысы бегайбет. Бұғыма бүгін меңа бұл ирек Бұғыма бүгін меңа бұл ирек Менің тәнімде қан толы сілік Менің тәнімде бұяла сиек Менің қанымда әріген үміт Менің ойымда әріген шахбет Йыртқышлар үшін бұл дәулет жәнет Веждан сақларға бар әзіркілер Намус сақларға бар әзіркілер Иман сақларға бұғыма керек 1552 Қылынып едік Таттар башы ол мейлік Менің башым дейінлік Бұйырған бек қалын Бұйырған бек қалын Көтеру бек қиын Аны көтерге керек болашақ. Мына ол шынап та бек ауыр. Ол көп кіші үшін ауыр. Көп кішінің әлі юрғаны ғана түгел. Бізде юрған болса, біз аны көтерге тілесе біз. Ең актив кішілер. Бар бет, көбісі кімге шидау. Кім аңламай нәрсе мында дұрыс түгел деп. Олар аңламайлар, бірге не қоша алмайлар. Әлі соғыш бара, нешеп соғыш бара. Олар кімнедір ғайыплие шеклер, чөнки үзләренең тормышында алар бер нәрсә дә үзгәртергә теләми, алар уйлыйлар менә бу дөрес. Һәм күп кешегә ул шулай, чөнки алар менә бит икенче әйберләр карамыйлар да аларга. Аларга менә монысын күрсәтәләр, аларга менә шунысы җитә дә. 1552 Юрганны без әле һаманда бина хәтле биек. Анысы да китек. Төзелгән исемлек зубани кулында. 1944 татарга урын юк үз ватанында һәм бу минең канымда. 1944 елда депортациялар булды Кырым татарларының бугай. Һәм 45-тә дә булды инде алар. Иң зурсын хәтерләмим 44-тә булдымы, ләкин 1944-тә үз ватанында юк. Менә ул шул булса гына инде Кырым татарына. Безне дә теләделәр. Чынлап та, андай планнар кыйганнар алар. Ләкин нишләп итмәделәр? Нишләп булмады? Нишләп сез миңа ышанмаячаксыз? Чөнки без бик күп булдык. Сез аналысыз инде. Без зур халык булдык. Шуңа күрә генә менә безне каядыр икенче җиргә җибәрмәделәр. 1552 Без идек узак сугындык, узак сугыштык, узак талаштык. Иртәгә иркем бетсә, бугыма бүген миңа бу телем, бугыма бүген миңа бу телем, бугыма бүген миңа бу телем. Юк инде тел кирәк. Тел кирәк. Менә монысын белән юк. Иркем. Иреклек тә кирәк, тел дә кирәк, азатлык та кирәк. Менә без милләт кебек булабыз тел булганда гына. Без милләт булабыз тарих булганда гына.
Biz аны сакларга тиеш. Менә бу ике менә безнең фундамент. Ығып шыға қаным нұрбек қаны кебек биік халық олы әсем боласың кең балашақтан көкірек қағып үйреттіңдер ышандыр өзіңні біз биік ғалимнәр сезода біз биік Ямансы менә шул фашист или аркасында кайда без һаман сөйләр безгә biz биек дип. Исіне қойдылар біз биік әлифба тапталған біз биік ақсақал ялқынды біз биік пенисіз рәсамнар біз биік туған тіл тыйылған біз биік тұрған орнына өзі бізге шырнап қойдық ақ зәңгер қызыл кәфінлік нендігіне юл сайласаң да сені еғып түшірі ауыр түгіл кебек өзгерерге уақыт жетті қалға іші көнбейшілі икі бұйырған бейіп қалың бұйырған Дөрес. Гашык. Убышу кебек кылсан бүлмә, кикерек катнаш хушбуй. Аңгара йөзләр йырык, шәһвәт тулы сабантуй. Фахиша кочагында берни тыймыйча эри. Гашык булуга сусаган исерек шагыйрь. Тезел. Yeah. Усал. Yeah. Құяшы сүнер, ең қорқыныш фәрішті тезірек жібер Ағолы қәбәр, үшетлігін ватан дейіп атаушылар Ризық береші қолды тішли, қанатып еми Бұ мәғәреге ағылы нәфісін сатушылар Исін өтерушілер, намусны пішләушілер Үз ялқынын сақлап болмаға, жауыз бүрілер Нектір үрілі, күшінікіне Үрмәләп бәрәуізді, сен бирек үрмә үміт Ялғанны сезе алмасаң соңғы сүзлеріңні сүрт Жәләмә жимер, тәніме тұтып дітін Ялап гүнақ ирінлерін яса мені бүтін Бұ матур хикәйе башланағына Әммә тәмаша тамам Бәрдә япыла Сәхнә тузаны құна Тәмаша тамам Әле монда икенче группа, менә икенче тел белән мин хәтерләмим. Булар морилармы бугай? Хәтерләмим чынлапта. Буташтырасым килми. Аларны да чакырган ул. Менә монда. Используя керосин music band. Черкаслармы әллә? Черкеслар аркасы. Удыртам яра, кемсин, нигә минем дөньяда Мин биредә бер үзем генә Бәрдә япыла, сәхнә тузаны куна Тәмаша тамам, юдыртам яра, кемсин, нигә минем дөньяда Мин биредә бер үзем 36 тирән яра, 36 ялган битлек 36 вәгъдәнең хәзер аңламый кирәклеген Бәхтен эзләп адашкан кешене бүтән танымыйм Бер кем була алмаган өчен гафу ит мине насыйп Бәрдә япыла, сәхнә тузаны куна Тәмаша тамам, юдыртам яра, кемсин, нигә минем дөньяда Мин биредә бер үзем генә Бәрдә япыла, сәхнә тузаны куна Тәмаша тамам, ташыяр вакыт, уйланыр вакыт Жәләми вакыт, үтерә вакыт Ташыяр вакыт, уйланыр вакыт Тезләнер Монда да барысы белән инде. Уян. Татарстан минем республикам Ленин аңа үзе исем кушкан Зур бәхетләр теләп гомергә Шулай бик зур бәхет теләгән ул безгә. Шуңа күрә 1920-дә, 1922 елда безгә ашлыксыз ясатканнар. Ул ясалган ашлыксыз 2 миллионга кадәр кеше Татарстанда үлгән. Менә шулай каты яратканнар ул безне. Без инде хәзер аңлый алабыз. Күп вакыттан соң ничек безне яратканнар икән дип. Монда чиркәүләр, төрмәләр, ничек безне япканнар. Я бу чиркәү төрмәдә ишендәгеме икән? Чөнки бу төрмә дип күрсәтәм ул. Я ул күрсәтә менә бар шәһәрне шундай дип. Теге чиркәүләргә әйберләргә. Чөнки төрмәдә ничектер чиркәүләргә төзиләр. Мөселманнар өчен төзмиләр анда. Уян, үткен акыл уян Куркыныч төш тәмам, иркен сула Оныт газапларны бу бары әкият Минем белән бергә булган өчен бик зур рәхмәт Очраклы юлдашым Мин аңламадым бу җырны. Бу ярар, тынычланыгыз барысы әйбәт. Ярар инде. Менә шундай. Инде дә килем белән инде әйтелү. Бу күрсәтү нәрсә булачак дип менә. Бу куркыныч төш тамам, чынлыкта без җиңдек. Бу альтернатив нәрсә булдыр иде 1992 елдан соң. Бу менә нәрсә булачак икәнен. Менә бу без әзерлек куркыныч төштә, ләкин уяначак бездә барысы
яхшылы начар. Күрешербез микән кабат бүтән куркып мыйга расап тик ныгытта канат кабат була алмаса бу кичә миңа ачы тутма мин китә алмыйм шуны белмичә син онытма мәгарәдән чыгы юлытта бу үзе ләззәт беләсең кая ару табарга әгәр дисә зәхмәт яртыга нимәтем сиңа әгәр чыкса кирәк минем кулым җылы бәйләргә арыган йөрәк әйдә уян үткен акыл уян сан 5-нче сәяхәт өчен бик зур рәхмәт усал Менә 95-нче ел, менә шуның турында ма икән инде ул? Biz yüzəbiz, dünya bak kubek. Biz yüzəbiz, менә шашкан кебек. Безгә тәкъдир язган бөтен ләззәт. Бергә килеп баштан ашкан кебек. Мин китәргә тиеш таңга чаклы. Ә бу кичә кабатланачакмы? Монысы инде булай да, монысы да абстракт күбрәк. Менә монысын белән без бетерәбез. Ошаса, лайк куйгыз, тыңлагыз альбомын. Белмим, нәрсә әйтеп була. Рәхмәт. Сау булыгыз. Затлык Татарстанга.